һәр кем өчен кадерле һәм изге зат. Тормышыбызга ям бирүче, шәфкатьле, иң мәрхәмәтле, газиз кешебез. Әни баласына тормыш бүләк итә, күкрәк сөте белән туендыра, сулышы белән җылыта, назы белән иркәли, гомер буе газиз баласы өчен борчыла. Балалары чын кеше булып үссә, чиксез горурлана. Баланың иң якын киңәшчесе дә, хәленә керүче дә, кайгысын һәм шатлыгын да үз йөрәге аша үткәрүче кеше ана. Безнең әниебез дә югары Яркәй авылында матур гомер кичерүче Әлфия Акмалкин кызы Рахимова нәкъ шундый олы йөрәкле, изге күңелле, дөньядагы иң газиз, иң кадерле кеше ул. Без аны бик нык яратабыз һәм чын күңелдән горурланып, сыкланып яшибез. Оппак карлы, буранлы шул ук вакытта ямьле кыш чоры бүләк иткән 60 яшьлек күркәм юбилей белән ихлас күңелдән котлыйбыз. Син безнең тормыштагы ныклы терәгебез, яклаучыбыз, саклаучыбыз, акыллы киңәшчебез. Ходай Тәгалә синең барлык изге теләкләреңә, ниятләреңә дога кылып, амин дип торсын. Олы йөрәкле, киң күңелле, сабыр җанлы, түземле, тырыш, бердән-бер әниебез син безнең. Синең безгә күрсәткән игелекләреңне уйлап та, санап та бетерлек түгел. Синең алда без барыбыз да баш иябез. Барысы өчен дә рәхмәт сиңа, әни. Сиңа бездән бер генә теләк, саулык, әтән сәламәтлеге, ул озын гомер, шатлык, бәхет һәм күңелдәге илаһи нур тамчысы. Киләчәктә балаларың һәм оныкларыңның күңел җылысын тоеп, игелекләрен күреп, аларның уңышларына, шатлыкларына куанып, бергә яшәргә насыйп булсын. Әниебез, кадерлебез безнең. Син булганга җылы да, рәхәт тә, якты да. Тагы да шулай озак еллар җылылык, матурлык, яктылык чәчеп яшәде, яшә әле. Исән генә бул син, әниебез. Сызламасын аяк кулларың. Син шат һәм таза сау булсаң, безгә нәрсә кирәк соң тагын? Күз нурыңны түктең безнең өчен, йөрәк җылың булды гел юлдаш. Шатлыгыбыз арта сиңа карап, безнең өчен бәхет син булгач. Иң кадерле, газиз кешебез син. Бу буш сүзләр диеп уйлама, әниләргә сыйынып яшәгәннәр, бәхетен таба якты дөньяда. Иң сөйкемле күзләр синеке, әни. Йомшак, җылы куллар әниемнеке. Иң татлы сүзләр синеке, әни. Синсез яшәү булмас дөньяда. 60 яшьлек күркәм юбилең белән котлыйбыз сине, сөекле әниебез. Ярый әле син бар бу дөньяда дибез. Рәхмәт барысы өчен дә. Барыбызга да ярдәм итәсең, безнең белән бергә шатланасың, кайгырасың, оныкларыңны карашасың. Йөрәк түреннән чыккан изге хисләр, теләкләрне бүген шушы матур бәйрәмеңдә җиткерәсебез килә. Озак итеп, безне шатландырып, яшә әле, рәхәтләнеп. Без сине бик нык яратабыз. Иң ихлас теләкләр белән улым Илнур, кызым Алсу, киленең Гөлназ, киявең Альмир, оныкларың Ландыш, Алина, Самир, Тимур, Диля. Хөрмәтле Әлфия Акмалкин кызы, без дә сезне матур гомер бәйрәмегез, 60 яшьлек юбилейгыз белән кайнар тәбрик итәбез. Уйлаган уйларыгыз, теләгән теләкләрегез барысы да тормышка ашсын. Алдагы көннәрдә дә үстергән балаларыгыздан җылы, ягымлы сүзләр генә ишетеп, аларның бәхетен күреп, исән-имин озын гомер итәргәсен. Балаларыгызны җыр күчтәнәче сезнең гүзәл бәйрәмегезне ямьләп, аның аерым бер бизәге булып торсын. Котлы булсын әни туган көнең, назлап кына сиңа дәшәрбез. Алла бирса синең белән бергә
Uzak yıllar tağın yaşarбыз. Рәхмәтем зур сиңа, озак яшә. Безгә бит син бик зур юаныш. Арып талсак тормыш юлларында, син бар әле безгә таяныш. Рәхмәтем зур сиңа, озак яшә. Безгә бит син бик зур юаныш. Арып талсак тормыш юлларында, син бар әле безгә таяныш. Рәнҗемәші әни үскән шақта, түрлі шақларыбыз буладыр. Яхшылыкларыңны безгә бирдең, синнән генә үрнәк алганбыз. Рәхмәтем зур сиңа, озак яшә. Безгә бит син бик зур юаныш. Арып талсак тормыш юлларында, син бар әле безгә таяныш. Яшәле әни безнең өчен, бу бит әле гомер уртасы. Якыннарың, балаларың белән күп гомерләр булсын үтәсен. Рәхмәтем зур сиңа, озак яшә. Безгә бит син бик зур юаныш. Арып талсак тормыш юлларында, син бар әле безгә таяныш. Рәхмәтем зур сиңа, озак яшә. Безгә бит син бик зур юаныш. Арып талсак тормыш юлларында, син бар әле безгә таяныш. Арып талсак тормыш юлларында, син бар әле безгә таяныш. Син бар әле безгә таяныш.